Татарстанның атказанган терлекчесе, җырчы, үзешчән сәнгатьтә актив булган Явлаштау авылында гомер итүче Ринат абый Шамиловны районыбызда белмәүче сирәктер. Ул шушы көннәрдә үзенең 70 яшьлек юбилеен каршы алды һәм аны зурлап иҗади кичә белән билгеләп үтте. Ринат Шамилов исеме районыбыз тамашачысына яхшы таныш. Менә 40 елдан артык инде ул сәхнәдән төшмәй. Үз авылы Яблаштаудамы, Собада, Казан, Чаллыдамы, Собалар концерты була калса, Ринат Шамилов анда чыгыш ясамый калмый. Җырлый гомер итә ул. Ә гомер дигәннәре узып бара. Яше дә 70-кә җиткән бит. Шушы улы бәйрәмне Яблаштау авылы мәдәният йорты сәхнәсендә бик зурлап, данлап үткәрделәр. Башлап йөрүчесе Соба район мәдәният бүлеге, мәдәният йорты каршында эшләп килүче Соба чишмәләре иҗат берләшмәсе. Дөрестән дә бүген зур вакыйга, безнең Ринат абыебызның юбилее. Ринат абый безнең мәдәнияткә ул бик күп ярдәм итә торган кеше. Узган атнада гына да 2 көн рәттән ул безнең мәдәни чараларда катнашты. Ул мәдәни чаралар, алар гади генә чаралар түгел, югары дәрәҗәдәге җитәкчеләр килгән. Шушындый мәдәни чараларга без Ринат абыйны чакырырга мәҗбүр булабыз. Ни өчен? Чөнки андагы моң ул бары тик Ринат абыйда гына. Ринат абый ул безнең быел Сабан туйгада үзгәреш керткән кеше. Барыгыз да беләсез. Моңарчы тарихта булмаган хәл. Район Сабан туйы җыр батыры белән башланып китте быел. Ул да булса республикада танылган иде безнең Ринат абый. Без бик горурланабыз Ринат абый белән. Сезгә Ринат абый саулык, сәламәтлек, исәнлек, тигезлек телибез. Гел безнең белән шушы сәхнәдә бергә булып, безнең дәрәҗәбезне, Соба дәрәҗәсен үстерүне, шушылай дәвам итүегезне теләп калыр идек. Рөстәм Фидаил улы юбилярны тәбрикләгәннән соң Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мәдәнияттәге казанышлары өчен медален тапшырды. Менә сәхнәгә юбилярның озак еллар бергә чыгыш ясап йөргән дуслары чыга. Алар һәммәсе Ринат Шамиловка багышлап җырлар башкара. Шикшедән Фирдәүсә Назирова сәхнә ветераны. Кайда гына барсалар да бергә, 2 дус, 2 җырчылар. Илһам Шакиров белән Әлфия Афзаловаларга тиңлим миналарны. Икшермәдән Халимә Бәшәрова. Шәмәрдәннән Миннур Садыкова туган көниясенә җырлар юллады. Ринат Шамилов тормыш юлын төрле эшләр башкарып үткәрә. Хезмәт юлын ул иң элек авыл мәдәният йортында башлый. 15 ел шушында эшләгәннән соң аны Нырсыга партия оешмасы секретаре итеп билгелиләр. Сагынып авылына кайта. Һәм шуннан соң ул үзен тулысынча терлекчелеккә багышлый. Бузаулар карый, терлекләр симертә, ә хезмәтен хөкүмәт югары бәялый аның. Ринат Шамиловка Татарстанның атказанган терлекчесе дигән мактаулы исем бирелә. Яблаштау авылының горурлыгы ул Ринат Шамилов. Ринат абый инде ул сын маңасында горурланып сөйләрлек авылыбызның сандугасы дип әйтеп була. Чөнки инде аның җырлары радиодан да яңгырый, телевидениедән да яңгырый. Ул үзенең җырлары белән авылыбыздан еракларга тарата. Инде Ринат абый белгәнегезчә инде ул күп кенә конкурсларның җиңүчесе, инде аның бик күп санлы грамоталары, дипломнары бар. Ринат абый сен алга табада матур җырларың белән безнең генә түгел, бөтен Татарстан халкын, Россия халкын сакландырып, алга табада шулай җырлап яшәргә яссын. Рөхсәт ит инде сине олы бәйрәмең белән сын күңелдән тәбрик итәргә. Сиңа инде исәнлек, саулык, сәламәтлек, Россия апа белән киләчәктә дә тигез булып, күтәренке кайфлар белән матур итеп гомер итәргә яссын. Әле әйтеп бетермәдем. Ринат абый бит инде ул безнең җырчы гына түгел, ул күп кырлы шәхес. Инде ул безнең атказанган терлекче дә, боксчы да, җырчы да, инде ул менә җомга көннәрендә бик матур итеп озан да итә. Юбилярыбыз дин юлыннан да горур атлый. Һәр җомгада авыл мәчете манарасыннан озан әйтә ул. Ринат абыйны бик яратабыз инде. Бик кирәкле кеше инде Ринат абый. Менә артистлар килә, язучылар килә, шагыйрьләр килә,
Оларны да шок катырасы килә, шундый матур чаралар үткәрәсе килә. Кем кирәк? Ринат абый кирәк безгә дә. Кем килсә дә Равилә Шайдуллина килә, Нурания Җамали килә, кемне чакырыйк, кемне җырладык. Әсәрдә шундый матур борынгы җыр бар. Дагын Тәгъзимә апага шалтыратам инде. Тәгъзимә апа Ринат абый исән сау гына йөреп торамы, килә алыр микән, җырлый алыр микән? Яңа җырны өйрәнеп, Аллага шөкер килә, җырлый. Менә дигән итеп җырлый. Динә Латыйпованың китабы чыккач, алар парлап килделәр бит инде. Ринат абый җырлады Мәк чәчәген. Белмим, тулпар зиңгелтәп торды инде. Һәм Динә Латыйпова әйтә Рафаэль Латыйповка. Рафаэль, менә җырласаң шулай итеп җырларга кирәк икән ди. Ә мондый татлы сүзләрне бик күпләрдән ишетергә мөмкин. Моңлы тавышлы Ринат Шамилов ул һәрвакыт сәхнәдә булды. Үзешчән сәнгатьтә катнашучыларның якын дустына әйләнде. Юбилярны тәбрикләргә Явлаштау урта мәктәбе коллективы бердәм килгән. Директор Рамил Ханнанов үзенең җылы сүзләрен әйткәч, укучылар сәхнә тутырып, заманча бию башкардылар. Мәдәният йорты каршында эшләп килүче Кәнәфер ансамбленең алыштыргысыз артисты да бит әле ул Ринат Шамилов. Юбилей тантанасында һәр кем бер матур сүз әйтеп калырга тырыша. Килдебәктән Мөдәррис Якупов җыр башкарса, авылдашы Рөкыя Балтачева Ринат әфәнденең Россия каналындагы Андрей Малахов тапшыруында катнашуын тели икән. Менә шундый матур, җылы тәбрикләү сүзләре белән бәйрәм дәвам итә. Гомерен җырга төргән Ринат Шамиловның тормышы җыр кебек матур. Югыйсә, Нурлаттан, Чаллыдан, Түбән Камада һәм башка шәһәрләрдән балдызлары җыелыр иде микән? Үзебезнең җизнәбезнең, яраткан җизнәбезнең юбилеена килдек. Без аны котлап, Казан, Чаллы, Нижнекамск, Нурлат якларыннан күп сәламнәребезне алып килдек. Безнең килмей калган туганыбыздан, балаларыбыздан, оныкларыбыздан җизнене яратып, күп сәламнәр алып килдек. Җизнесине чын күңелебездән юбилеең белән котлыйбыз. Аллаһ Тәгалә сиңа хәерле озын гомерләр бирсен. Шушы гомерләрең буена җитәрлек саулык, сәламәтлек, тынычлык, тигезлек бирсен. Балаларыңның игелеген күреп, o appa bilen tигезлектә матур итеп яшәргә язсын сиңа. Безнең җизни ул бик ачык, йөзле, киң күңелле, олы йөрәкле кеше. Безне ул матур итеп каршы ала, кунак итә. Без сине җизни бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Алда да шулай матур итеп бергәләшеп яшәргә язсын безгә. Тормыш иптәше Рәйсә ханым белән бик матур сокланырлык гомер кичерә алар.
Балалары, ыныклары үшін үрнәк болып тұралар. Іш хезмәт сүйіп үсә балалар. Дуслык төшенчәсендә нык саклый Шамиловлар. Солдат хезмәте үткәнгә 50 елдан соң Чаллыдан Вазыйх Шайдуллин кайтып төшкән. Теләче районының Кибәхуҗа авылыннан Гали Захидуллин да бүләген күтәреп юбилейга килгән. Шын дуслык бит бу. Күңелләрне сафландырып, тормышны яратып, гаиләсен зурлап, халыкка игелекле хезмәт итеп, Ринат Шамилов алга таба атлый. Без аны иҗат уңышлары һәм сәламәтлек телибез. Adalım öptürmüş yoluna